Главное управление содержания и развития дорожно-транспортного комплекса Татарстана. Сейдеш мәдәният үзәге каршында 26 автомобиль. Оларны Рөстәм Миңнеханов Главтодортранс оешмасының юл контроле белгечләренә тапшырды. Министрлыкның зур өлешен нәкъ менә юл хезмәтләре алып тора ди президент. Чтобы эти инвестиции были правильные и качественные, вот, нужна дорожная служба, нужны приборы, нужны ответственные, значит, люди, которые контролируют, выезжают, смотрят за дорогами. И, конечно, ваша мобильность, она придаст еще более эффективной и качественной работе дорожной службы. Тантанадан киңәшмәгә күчтеләр. Узган ел Татарстанда цифрлы транспорт инфраструктурасы булдыруга беренче адым ясалган. Республика юллары шундый технологияләр ярдәмендә проектлана. Юлларның торышын күзәтү өчен заманча техника алына. 2021 елда автотранспорт предприятиеләре хезмәтеннән 237 миллион пассажир файдаланган. Димәк, бер кеше уртача 60 тапкыр йөргән дигән сүз. Татарстан җәмәгать транспорты паркы яңа регулятор маршрутлары ачылу хисабына янарып тора. 2021 елда Казан шәһәрендә 40 автобус алынды, Яршалыда 20 автобус, Түбән Камада 50 автобус сатып алынды. Тик бу яңартулар төп проблеманы хәл итмәде. Җәмәгать транспорты шәһәр районнарда иң кискен торган мәсьәләләрнең берсе. Узган ел берничә муниципалитет гомумән автобуссыз калды. Это, наверное, и техническое состояние, и маршрутная сеть, ну и все вместе. Мы видим большие проблемы в Нижнекамске, столкнулись, в Челнах, в Альмете, Бугульма. Здесь, конечно, и со стороны муниципалитетов нет никакой системной работы. Но и министерство тоже факультативно этим вопросом занимается, Фарид Маданович. Но, наверное, без каких-то серьезных решений поправить ситуацию в общественном транспорте будет сложно. Әлегә бу өлкә буенча халыктан зарлар күп ди президент. Бәлки проблеманы хәл итәр өчен бюджет инвестиция кредитларын җәлеп итеп булыр ди бу министрлыкка киңәшен җиткерде. Коллегиядә күтәрелгән борчу тудырган мәсьәләләрнең берсе юллардагы һәлакәтләр. Былтыр Татарстанда шундый 3500-нан артык юл транспорт һәлакәте теркәлә. Аларда 312 кеше үлә. Бу 2020 ел күрсәткечләреннән кимрәк, әмма аңа карап кына тынычланырга ярый микән? Чөнки бу елның гыйнвар айы әле бетмәгән, ә инде бүгенгә республика юлларында 31 кешенең гомере өзелә. Это, конечно же, накладывает на Министерство внутренних дел, ГИБДД, муниципалитету, но и на правительство обратить внимание, что вопрос безопасности движения и те нормативы, которые для нас есть, они очень уже в этом году напряженные. Если не будем принимать какие-то системные решения, наверное, нам сложно будет вписаться в эти параметры. Имен юллар истинлекле эш юнәлешләренең берсе. Хәзерге вакытта Татарстанда тиз йөрешле М12 юлы төзелә. Яршалы белән Түбән Каманы әйләнеп узырга мөмкинлек бирүче трасса, Шәле Баулы автоюлы ясала. Казанда шәһәр үзәге белән М7 трассасын тоташтырачак Вознесение тракты, Горький шоссесының дублеры төзелә. Бу исә шәһәр яны бистәләрендә юл инфраструктурасын тәртипкә китерергә мөмкинлек бирәчәк. Шул ук вакытта президент су транспортының ташландык хәлдә булуына игътибар итте. Серьезно надо обратить внимание на речной транспорт, состояние наших судов, оно оставит желать лучшего, а ведь этим видом транспорта в основном пользуются люди, которые не имеют высокий доход. Они едут на свои дачи или там используют вот этот вид транспорта. Причалы в таком плачевном состоянии и сами корабли такие старенькие, значит, никакого обновления нет. Тимир юл тармагындагы мәсьәләләрне хәл итү өчен беренче адым бүген үк ясалды. Утырыш барышында телекүпер режимында Тукай районының Круглое поле станциясендә хезмәт күрсәтү үзәге ачылды. Ул бистәнең элекеге тимир юл станциясе бинасында урнашкан. Для нас это новый формат взаимодействия с клиентами. Бу безнең өчен клиентлар белән эшләүнең яңа форматы. Беренче чиратта кече һәм урта бизнес предприятиеләре белән эшләргә җыенабыз. Хезмәт күрсәтү үзәгендә тимир юлның коммерция блогы, логистика һәм оператор оешмалары белгечләре дә булачак. Разрешите дать старт началу работы Центра продажи услуг. Разрешаю, Игорь Владимирович.
Ягъни үзәк дөньяның теләсә кайсы иленә тимер юл аша йөк ташу мөмкинлеге мәсьәләләрен тизрәк хәл итәргә мөмкинлек бирәчәк. Ә мондый хезмәтләрдән файдалану күп санлы эшмәкәрләргә кирәк булырга мөмкин. Чөнки үзәкнең янәшәсендә генә Иннокам кластеры урнашкан. Коллегия утырышында Татарстанның транспорт министрлыгы белән Россиянең транспорт университеты хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Моннан тыш министрлык Шәле Баулы арасындагы автомобиль юлын төзүче Автострада оешмасы белән дә бергә эшләргә килеште. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.